Васил әфәнде, без бүген монда бераз хатирәләр белән уртаклашабыз. Беренче тапкыр Тукайны кемнән, кайчан ишеттегез, аны хәтерлисезме? Тукайны хәтерлибез, беләбез. Иң беренче тапкыр инде без аны, мин авыл малае. Мин татар авылында туып үскән, шуңа күрә татарча сөйләшкән, шуңа күрә Тукай безнең тел ачыла башлаганнан инде билгеле. Шуңа күрә мәктәптә инде ныклап өйрәнү ул беренче класстан башланды. Шуңа күрә biz аның белән горурланабыз, ул безнең бөек шәхсебез. Һәм менә әйтәсем килә, һәрбер татар өчен, һәрбер татар гаиләсе өчен ул бөек шәхес кенә түгел, ул безнең өчен үрнәк һәм менә бүген без җитәкчеләр булачак инде. Буларак әйтәсәбез инде, әйтешәбез һәр вакытта дип инде әгәр дә без телебезне, гореф-гадәтебезне, мәдәниятебезне, динебезне саклап калсак, без кире кайтабыз Тукайга. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәмнең теле. Без бит инде дөньяга киләбез әнкәм һәм әткәм аша. Алар булгачтан аларның телләре бар. Без аларның телләре белән яшәбез. Шуңа күрә менә һәрбер буынның төп бурычы әти-әнинең телен саклап калырга һәм үзең генә түгел, үз вакытың җиткәчтен үзең балаларга да бирергә. Менә хәзерге вакытта без инде монда Төркиядә яшәсәк тә Татарстандагы вакыйгаларны күзәтеп, борчылып, шатлыкларга сөенеп яшибез. Һәм соңгы вакыттагы вакыйгалар безне бер дә сөендерми. Бу татар теле мәсьәләсе, татар теле дәресләрен бетерү берәр нинди сөендерәчәк үзгәрешләр көтеләме? Мин беренчедән бетерү дип әйтмәс идем. Biz бит инде менә былтыр яңа ФГОСка күчкәчтен, федераль закон ниләр буенча, Мәгариф министрлыгы буенча, ул килеп чыга халык ягыннан, гаилә ягыннан, әти-әниләр бала ягыннан үзенең теләп уку. Менә бу безнең бүген көндә җитәкчеләр өчен, татарлар өчен, җәмгыять өчен зур уйлау. Бер караганда бик җиңел, административ ягында теге программада булганда балалар бер кая китә алмыйлар, укыйлар. Бу безнең өчен булды бик зур экзамен. Безгә әйттеләр, бу инде теге төп бурычка программага керми, ләкин безнең бар факультатив. Факультативка керер өчен әти-әнинең рөхсәте кирәк. Менә без карый башлагачтан кайбер әти-әниләр инде үзләрен аңлап бетермиләр. Менә ни өчен мин үземнең балама татарча укытырга тиешмен дип. Без бит инде аны 90-нчы елларда үткән идек. Ул вакытта әйтәләр, нигә безнең үзебезнең балаларыбызга татарча укытык, без үзебездә интегеп яшәдек шуның өчен дип. Укысыннар лучше урысча дип. Бәләкәй генә вакыт үтте, аңладылар, бу дөрес түгел икән. Без кире барыбыз да кайттык татар теленә. Менә бүген өчен безнең өчен экзамен. Шуңа күрә ансы бер икенче инде хөкүмәт ягыннан без әйтәбез, Рәсәй иле ул күп милләтле ил. Ул бит инде тел дигәндә татар теле генә түгел, ул чуаш та, мордва да, татар да, башкорт та, ул барыбызга да теге кагыла инде ансы беренчедән, икенчедән һәрберебезгә дә ул уйларга мөмкинлек бирә. Шуңа күрә менә мин әйтәсем килә караганда, шуңа әйтәм инде без менә кичә безнең Дәүләт Советы булды инде, анда карар кабул иттеләр. Конгресс безнең карар кабул итте инде, карар кабул итте. Шуңа күрә без барыбыз да әйтәбез инде, безгә ул теге дәүләт программасында булырга тиеш дип. Чөнки без аңлыйбыз, әгәр дә дәүләт программасында булмаса, әгәр дә ул гаиләләр генә калса, безнең өчен зур югалту була инде. Бүлнәргә ярамый, аны без бүлмәдек тә. Барасың килә икән, бирәсең, килми икән, бирмисең. Ләкин безнең бит менә үзебезнең дини ягыннан һәм гореф-гадәтебез буенча без әйтәбез, һәрбер татар кешесе үзенең җиде буынын белергә тиеш дип. Менә җиде буын булганда әтиең, әби-бабайларың китте бөтен нәрсә белән. Әгәр дә син шушы буында тугансың икән, син иң беренче җаваплы. Син җаваплы. Кемгә генә шелтәсәң дә, кемгә генә ачуың килсә, кем генә әйтсәң дә, син. Менә без бит инде менә монда килдек, Төркиядә барыбыз да татарча яшәбез. Дәүләт программасында юк, ләкин үзе саклыйбыз, үзебезнең йортыбыз, монда киләбез, сөйләшәбез, балаларыбызны алып киләбез бөтенесе. Без Финляндиягә барабыз, Финляндиядә, Швециягә барабыз, Швейцариядә. Шуңа күрә чит илләрдә бу менә үзебезнең милләтләрне саклаулар өчен халык бик тырышып эшли.
Менә без әйтәбез инде 1 класстан 9 класска хәтле, 11 класска хәтле, әгәр дә без татарча укытсак, татар теле белән әдәбиятны гына түгел, бүтән фәннәрдә укысак, әгәр дә без үзебезнең 9дан соң яки 11дән соң экзаменнарны татарча бирә алсак, аннары нәрсә, югары йортларга киткәндә анда татарча буламы? Чөнки бүген бит инде теге разнарядкалар бетте, Советлар Союзында ярый без Татарстанда укыдык, монда гына кала торган идек. Хәзер инде 11-не бетергәндә безнең укучыларыбыз интернетка керә дә үзенә кирәкле югары йортларны Мәскәүдәме, Петербургтамы, Уфада сайлап ала, анда милли телләр юк, барса да урысча бирә. Шуңа күрә монда әтияниләр һәм балалар бәләкәй генә алга карыйлар. Шуңа күрә, ләкин без әйтәбез инде, әгәр дә син үз вакытында булдыклы булсаң, тырыш укысаң, сиңа бул хит татарча яки чуашча укысаң да, аны үз телеңдә берсәң дә, син аннары үзенең сәләтлегең белән бүтән урыс теленә күчкәндә инде сиңа зур булмаячак, кыенлык булмаячак. Бәләкәй генә булачак ул, но ул зур булмый. Без аны барыбыз да үткән кешеләрбез. Шуңа күрә минемчә инде тагын әйтәбез, имтихан биреп бит инде бу мәктәп буенча зур пик дип атыйбыз инде. Татарча имтихан бирер өчен 1 класстан 11гә хәтле татар телендә укытырга кирәк. Шуңа күрә без бүген әйтәбез инде, бысында югалтасы килми, бысында югалтасы килми. Шуңа күрә менә Дәүләт Советы безнең зур карар кабул итеп, аны Дәүләт Думасына җибәрде. Шуңа күрә безне ишетәләр, безнең белән аңлашалар, ләкин нинди карар кабул итү бездән дә тора. Бездән дә тора. Үзегезгә дә бик рәхмәт, ямашлар.